Мукминова Алзилә Алмаз кызы, Габдулла Тукай исемендәге гомуми белем бирү мәктәбенең 4 Б сыйныф укучысы. Роберт Миңуллин, билгесез солдат һәйкәле янында. Дөнья якты бүген. Ә мин карыйм балкып торган зифа сыныңа. Нидер әйтер өчен чагыннар да, каеннар да миңа сыгыла. Сугышчылар кебек тора алар солдат каберендә, тынлыкта. Килгән саен ала алмыйм күзне ялкынланып янган тын уттан. Утлы еллар искә төшә монда. Кара ташны ялмый, яна ут. Кем өчендер үкси-үкси ул ут. Таш тәнендә күпме яра ут. Кошлар күккә күтәрелгән саен, йөрәк дулый, өскә үрелә. Кара ташта ялкын телләрендә мин матурлык телим күрергә. Шәрык гарәп уртасында Урал, горур тотып тора ул сынын. Идел ага, басып ята ул да ике материкның сусынын. Ак каеннар күккә сузылганнар, ә үзеннәр гөлләр эчендә. Һәрбер чәчәк үзгә, һәр җыр үзгә. Сөенәм мин шуның эчендә. Кайда яшәсәк тә, дөнья матур. Матурлыкның белән теләнмим. Мин илләргә, барлык халыкларга халыкара бәхет телимен.